башкорт баласларының төсләренә килгәндә, иң төп төс дип әйтергә кирәгендә, ерлеген күп вакытта кулланалар кара төсте. Кара төс ул аңлата ер төсен. Элек-электән башкортлар ерде яратканнар, ерде яшәгәннәр, ерде хаклаганнар. Кара ер төсен биргәннәр үзләренең һөнәренә. Кара. Бuna bunda кара күренеп тора. Шуннан төс бар, онда хара төс. Хара төс кояш нурының төсе. Иген төсе. Иген бешкән вакытта хары була. Бешкәс, башаклары хары булып тора. Шуннан һоң ерлектә кулланганнар тагыла баласы хуккан вакытта яшел төс. Яшел төс ул аңлата үсемлектәр төсен, урман төсен. Безнең еребез электән урман булган. Урман бик күп булган. Элек-электән. Әлеге вакытта кыркылып бетеп барһалар да агачларыбыз, табигатыбыз әз генә үзгәреп барһала, элек-электән яшел төс, матур төс хыналган. Кызыл төс. Кызыл төс ул кан төсе. Ата-бабаларыбызның һәр вакытта кандары, безнең ата-бабаларыбызның кандары ерде үзебезнең еребезне хаклау өчен киткән. Күп кешеләрнең кандары куелган. Кан төсе, ут төсе, ут та кирәк була, ашарга пешерергә кирәк булган, әлеге вакыттагы күк хамында. Һәр төстә, ана шул спектрдагы һәр төстә яйгыр төсе, яйгыр ул үзе табигать бит инде, без табигать балалары, шул төстәр хакланган. Хәзер орнаментларына килгән вакытта ромбиктар ул аңлаткан гаилә, гаиләнең тигез таныш булуын аңлаткан. Хигез мөешлеләр бар. Хигез мөешлеләр ул башкорттың мөеше аңлатабыз. Бер вакыт һөйләшкән вакытта уны еврейләрнең тамгаһы диләр. Әмма ләкин мин нишләптер уны үзебезнең башкорттың тамгаһы дип аңлайм. Шуннан өч мөешләр. Кускарларды бик кулланмайлар. Кускармайлар. Ул маллык, малдың ул тәкәнең мөгезенә күрһәтә бит инде, ул малдың күплеген, байлыгын күрһәткән. Өч мөешләр, дүрт мөешләр тигезлекте аңлаткан. Һәм әлеге вакытта инде бала суккан вакытта башка төсләр дә китә. Һәм сагы булган өчен, балалар сагы булган өчен төрле төсләр дә китә. Һәм төрле сурәтләр дә китә. Төрле ас китә. Хатта менә әлеге һез күрүгезсә, менә монда рауза сәскәләрен хынландырганмын. Хатта шулардыла. Әмма ләкин бу раузалар ул башкорттың тамгаһы түгел.